Бу атнада республикабызда традицион экологик 2 айлык башлана. Ул 1 апрельдан 31 майга кадәр узачак. Экологик чаралар якын тирәбезне чистарту, ямьләндерү максатыннан оештырыла. Арабызда үзләре яшәгән ишек алдын гына түгел, урман, сулыклар кырыйларын, пычранган урыннарны җыштыручылар да бар. Шишмәләрне торгызган, агачлар утыртып, табигатькә зур файда ясаучылар да җитәрлек. Бүген күркәм эшләр эзеннән сәхифәсенең чираттагы чыгарылышы әнә шундый фидакар кешеләр турында. Алар белән Ания Гыйбадуллина таныштыра. Шаулап торган урманнар, киң кырлар, шелтерәп аккан чишмәләр. Табигатыбызның матурлыгы, даһилыгы белән сокланмыйча мөмкин түгел. Ә матурлыкны үз кулларың белән тудыру, монысы иң югары кыйммәтләргә ия. Чын мәгънәсендә кеше булганнарга гына хас гамәл. Бүгінгі сәхифәбезнең геройлары Кама-Тамага районы Антоновка авылында яшәүче Шәйхайдаровлар. Менә бу безнең балалар. Айсел, Суфира, Таңвира, Мафусаил, Айрис. Гаилә узган елда Эко-яз конкурсында Эко-гаилә номинациясендә җиңүче булган. Аларның исәбендә 100 гектар мәйданда утыртылган 50 мең төп агач. Шәйхайдаровларның табигатьне саклау һәм ямьләндерү эшләре безнең заман каһарманнары конкурсында да югары бәяләнгән. Бу гаилә тарихы урманнар булып шаулап үсәргә дип кечкенә ырлыктан яралган агачлар язмышы. Чынлап та балаларым дип әйткәлим. Барган сайын карыйм. Һәрберсен тотып карыйм кай вакыт ботакларыннан һәм үзем белән чагыштырам. Минем буендан биегрәкме, юкмы? Һәм күбесе биегрәк булгач әйтәм, мине уздың инде син. Питомник ясап, үзем үсентекләр үстерә башладым да, һәм карыйм авыл янында буш урыннар, буш чокырлар. Шул үсентекләрне шунда дуслар белән җыелышып утырта башладык. Аннан соң урманчылар белән таныштым. Урманчы әйтә, ярдәм итәләсеңме? Әйтәм, ярдәм итәм. Инде 2011 елда менә безнең Айсел кызыбыз туды февральдә, ә без шул ук елны апрельнең азагында беренче үзебезнең олы акция итеп үткәрдек урман утыртуны. Ринат белеме буенча юрист, төгәл, аек акыл белән эш йөртеп офиста утырган ниятләгән. Тик агроном әтисе белән кырларда, бакчаларда йөреп үткәргән балачагы, күңелендә йөрткән хыялы аны табигатькә якынрак булырга тәрә. Аралашканда аңладым, Айгөлгә дә бик йөрәгенә якын авыл тормышы, ул бәләкәй чакта әби бабасына йөргән, бик яратып хайваннар белән теге ихатадагы аралашырга яраткан сөйлидер. Без монда күченгәч бик җиңел өйрәнде ул авыл хуҗалыгына дигәндә, авыл тормышына безнең 4 кәҗә тотып, алар белән шөгыльләнде. Мин карамадым да, тикшермәдем, барысы да яхшы иде. Кешеләрне каршылау, ашауны оештыру, кичкә концерт ясау, барсын да оештырам. Айселнең иң өлкән кыз буларак гаиләдә җаваплылыгы зур. Мин питомникта агачларга су сибәм, балалар белән утырам. Антоновка авылында эко-театр оештырылган. Гаилә әгъзалары анда да бик теләп катнаша. Ел сайын Әлмәттә үткәрелә торган Җиңел канатлар дигән урам театр фестиваленә бара. Барлык декорацияләр, киемнәрне үз куллары белән әзерлиләр. Менә без үзебезнең ишек алдында берничә ел элек шушы табигать материалларын кулланып, ташлар кулланып, үзебезнең питомникта булган үсентекләрдән шушындый ландшафтный дизайн кулланып матурлык ясадык. Табигатьне матур ясыйлар. Кешеләргә ярдәм итәләр, шуңа күрә алар безгә үрнәк булып яшиләр. Без килгәндә монда алар бик яхшы ярдәм иттеләр безгә, турыр җир бирделәр, и бөтен эшкә урнаштырырга тоже ярдәм иттеләр инде. Шәйхайдаровлар гаиләсе ел сайын күләмле агач утырту чарасын үткәрә. Аңа якын тирә авыллардан, шәһәрләрдән һәм хәтта чит илләрдән дә кешеләр килә. Шул вакыт экологик акция мәдәни һәм халыклар дуслыгы чарасына әверелә. Бер сүз белән атасаң, бәйрәмгә әйләнә. Агач утырту акциясе быел да үткәреләчәк. Ул 22 апрельгә билгеләнгән.
Димәк, табигатыбызны ямьләндерүгә тагын бер җитди адым ясалачак. Ания Гыйбадуллина, Ирек Хамидуллин, Кама Тамагы районы, Татарстан яңалыклары.